Тапшыруыбызны башлап барча тамашачыларга да хәерле иртәләр телибез. Экраннар алдына Иске Кулат кешеләр поселогында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Ахтямов Исмаил Абдулхак улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең олы 75 яшьлек юбилеен каршылый. Әлеге күркәм туган көне белән чын күңелдән аны улы Наил Исмаилович, килене Галия Абдулжалиловна, оныгы Самир котларга ашыгалар. Аларның теләкләренә шулай ук тормыш иптәшегез Фатиха Забировна, оныгыз Ләйсән, тормыш иптәше Эмиль, оныкчагыз Руслан, оныгыз Илнар, Новоспасскаядан кодагыегыз Рауза Хусаиновна, Алина, Валера, Евочка да кушылалар. Жан җылың белән йөрәгебезне җылытып, безнең өчен ут йотып яшәүче кадерледән кадерле кешебез. Кечкенәдән мине бердән-бер улыңны үзеңнең көчле кулларың белән иркәләп, назлы карашыңны жәлләмичә, яхшы тәрбия биреп, хезмәт сөяргә өйрәтеп үстердең бит син, әти. Син бар канатың, әниебез өчен ышанычлы терәк, мин улың өчен үрнәк, әти, оныкларың өчен иң юмарт яраткан бабакайда. Яшәү дәверендә син бер нинди эштән курыкмадың. Гомер буе механизатор хезмәтен яратып башкарып, шуннан лаеклы ялга чыктың. Аннан кайткач, өйдәге ир-ат эше дә синең җилкәдә булды. Тик син бер кайчан да зарланмыйсың. Дусларың, якыннарың өчен үзеңнең күңел җылыңны жәлләми, һәр чак ярдәм итеп яши бирәсең. Син бүген дә безнең таянычыбыз, яшәү кешебез. Мин балагызны һәм оныкларыгызны бер учка җыеп тотасыз, яшәү кеше бирәсез. Тормыштан, хезмәттән ям һәм там табып яшисез. Ходай сезне сәламәтлектән айырмасын. Мул, имин тормышта пар канатлар булып, озын гомер итәргә язсын. Сез булганда гына өйләребез ямле, сыйларыбыз тәмле. Барысы өчен дә зур рәхмәт сезгә, кадерлеләребез. Әти булган йортның бәхете зур, әни янда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бәхетне бит парылап йөридиләр картлыкта. Шулай булгач, сәламәтлек белән парлап килсен сезгә картлыкта. Сау сәламәт булып яшә, әти, хәрәкәттә булсын бәрәкәт. Елмаюың бик кадерле безгә, барысы өчен сиңа зур рәхмәт. Яшәү яме, дөнья иминлеге, юлдаш булсын алгы тормышта. Күңел күгең аяз булсын һәр чак, урабызсын сине сагышта. Хөрмәтле Исмаил Абдулхакович, бар изге теләкләр чынга ашсын. Алдагы җыр кабат сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз әйдә. Гомер бәйрәме, туган көн, ул туган көн, дус туганнар җыелышып, бәйрәм итә торган көн. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Тагын бер елым үтте дип, ашыкма уфтанырга, мизгелләрнең кадерен белеп, кирәк яшәп калырга. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын. Котлы булсын, шатлыкка тулы торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан кушылсын.
бик бәхетле, гөрләп бара эшләрең, яныңда янәшәңдә яраткан кешеләрең. Котылы булсын, шатлыкка тулып торсын. Без теләгән теләкләргә бөтен җиһан